Мин Хайруллина Миләүшә. Мин Хакимов Рамис. Ә мин Нугманова Миләүшә. Һәм без сезгә Сәләт Самара аланының җырын тәкъдим итәбез. Җырны башкара Әлинә Шәрипҗанова. Сүзләре Мударис Каюмов. Ә көйне мин яздым. Җырны язырга Сәләткә мәхәббәт илһамландырды. Сәләт, сөю, сәләт, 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 кояш белән бию, сәләт, дуслык, сәләт белән булу шатлык. Мин Рафаэль Камалеев һәм сезгә Сәләт Монреаль җырын тәкъдим итәм. Җырның көен яздылар Мин һәм Туран. Җырның сүзләрен яздылар Мин һәм Туран. Инде башкаралар җырны Мин һәм Туран. Бу җырны язуга безне Сәләт белән Канадага бару илһамландырды. Җыр бик шәп килеп чыкты һәм әлбәттә Канадага бардылар. Мин күпме чакрымны ерак арада, диңгезнең теге ягында, хәзер монда да бар инде сәләтлеләр. Бу Сәләт Монреаль, бу Сәләт Монреаль. Мин Эльмир Низамов. Мин Ләйсән Закирова. Һәм без сезгә Болгар туган тел аланың җырын тәкъдим итәбез. Йылдыз Миннуллина сүзләре, Эльмир Низамов көе. Һәм башкара Ләйсән Закирова. Хәзер дәшсәм үз телемдә, чыгыр офыктан кояш балкытыр, иртә җитә, көчле итәр, яшьлек болгар туган тел. Мин Фәнил Хәсәнов. Мин Илсияр Хисмәтова. Һәм без Сәләт Раушан аланың җырын тәкъдим итәргә килдек. Көй авторы Роберт Муртазин. Сүзләр авторлары Айрат Шакиров, Фәнил Хәсәнов, башкаручылар Энҗи Әхмәтҗанова, Ислам Вәлиев, Илсияр Хисмәтова. Аба, шулай күп кеше идеме? Бу җырны язарга безне Илһам Шакиров иҗаты илһамландырды. Без омтылабыз биеккә, Биеккә, тик уйлар бердәмлектә, Сәләт сүзе ул йөрәктә, йөрәктә, очы күккә зур тизлектә.